Кунакларыбыз иңелек кояшлы ял зонасының татар йортлары янында Тройкада йөрделәр, ял зонасы белән таныштылар. Алар шулай ук район башлыгы Альберт Хуҗин белән дә очраштылар. Район башлыгы үзенең әтисеннән калган олы яткар гармун белән таныштырды һәм әлбәттә инде уйнап, җырлап та күрсәтте. Әмәки авылының таныклы гармунчылар ансамбле 1976 елда оешкан булган. Әлеге ансамбльдә ничә буын яшьләр үсеп чыкканнар. Ансамбль бүген дә эшләп килә. Анда авылның 10дән артык егете шөгыльләнә. Бик күп менә гармунчылар бар инде без яшь вакытта да. Шуларга карап без дә өйрәнергә тырыштык. Менә шактый кешеләр әле монда менә йортсыда юксыннан да өйрәнергә тырыштык. Бәйрәмнәрдә катнашырга тырышабыз инде. Семьялар, һәрбер безнең семьябыз бар. Алга таба да менә яшьләр әле бездән күреп менә шул тагын да әле кызыгырлар. Районыбызда яшь гармунчылар да бар. Бу юнәлештә балалар сәнгать мәктәбе нәтиҗәле эшли. Бүгенге көндә мәктәпнең баян классында укучылар кимеми. Ел саен 200-гә якын укучы баян классына укырга килә. Үземдә класста 12 укучы занимасы итә. Шул 12 укучының бүгенге көндә 9-ы баянчылар ансамблендә шөгыльләнә. Әле быел гына яңа башлап киттек фольклор ансамбленә. Халык уен коралларында уйнауларны өйрәнәбез, выступлениеларга әзерләнәбез, конкурсларга әзерләнәбез. Балалар алай яратып йөри дип әйтәләр. Михайлов Колумда яшәүче Мирза Нургымаев та бәләкәйдән гармунда уйнавын сөйләде. Аның сәләте туганнан туган энесенә дә күчкән. Бүген алар икесе дә бик матур итеп гармунда уйныйлар. Менә бу Италиянга 70-80 еллар бу минем коданың әтисенең Италияны. Ике бабай да, абый да баянда уйныйлар, шуңа да минем дә уйныйсы килде. Үзем 3-нче класстан бирле уйныйм. Элек баланны авылында узын тәнәфесләр 30 минут ие, шул дежурный укучылар бар ие, шулар әйдә мирдан уйнарсың инде дип йөриләр ие. Ярамый итәм 30 минут буена бийләр ие. Әти эшкә киткәндә өйрәтеп китәләр ие, шуны кайтканда уйнап куядыр инде. Баян классында укучы малайлар бекләп баянда уйнарга өйрәнәләр. Шул ук вакытта үзләренең яраткан көйләрен дә башкарып күрсәттеләр. Мин 1-нче класста Альфина Разгамовна апада укыйм. Мин дә киләчәктә баян укучы да укырга телим. Минем әни уйнайды. Әнисе дә уйнайды. Әнине өйрәнде дә, мине дә баянга бирде. Миңа да ошап китте дә уйный башлады. Татарстан дәүләт телерадио компаниясының иҗат төркеменә Мөслим җирлеге бик ошады. Алар җирлегебездә гармунчыларның күп булуына соклануларын белдерделәр. Туктале, мөслимләр гармунда уйный белә микән, гармунчылары күп микән дигән шушы сорау безне монда алып килде. Чынлап та менә килеп керүгә үк инде безне Мөслим районы дип язылган шул кадәр матур Илмәт тактагыз янында каршы алдылар гармунчыларыгыз. Матур итеп милли киемнәрдән киенгәннәр барысы да. Менә шуннан күренә инде ул, әйе, менә шул матур итеп каршы алу булдымы, димәк инде юлыбыз уңды дигән сүз. Гармунны безнең Татарстанда, менә безнең халык гармун ул безнеке дип әйтергә тиеш. Менә бөтен җирдә гармун булырга тиеш. Бөтен өйдә гармун бизәк булып торырга тиеш. Без балаларга бу гармунны тапшырырга тиеш, чөнки ул безнең дәвамы. Менә без татарча сөйләшергә тиеш, без татар ризыкларына ашарга тиеш, без татар итальяннарда уйнарга тиеш, татар җырларына җырларга тиеш, чөнки татар милләтне нәрсә саклый? Әлбәттә тел, әлбәттә моң, әлбәттә дин, әлбәттә гармун. Күпме генә гомерләр узса да, гармунчының һәм гармунның кадере дә, абруе да кимеми. Яңгырасын әле гармун моңа. Урамнарыбызда татар моңа һәм татар гармуны ишетелсен иде. Фәрдә Гайнтинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.